25 май көнне жылы яз кояшы нурларына төренеп килгән матур юбилей тантанасын Иске Кулатка бистәсендә туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Римма Ханафи кызы Ханбикова үзенең алтын юбилеен билгеләп үткән. Ошбу онытылмаслык матур гомер бәйрәме белән ихластан котлап, аңа иң җылы теләкләрен бар туганнары бәйрәм иртәсе итеп төреп, безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Рафаил Камилович, кайнанасы Румия Шакировна, улы Эмиль, тормыш иптәше Валерия, кызы Гөлия, кодагысы Елена аны назлап алып, изге терәкләр белән иркәләргә ашыгалар. Бу җирдә минем өчен җаныма рәхәт урын, күңелемә җылы биргән почмак, ул минем өем, гаиләм һәм анда якты йолдыз булып балкып торучы сөекле хатыным. Рәхмәт сиңа, кадерлем, бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен. Ничә еллар моннан элек сиңа, чибәр, сөйкемле генә кызга бер караштан гашыйк булып йөргәнем бүгенгедәй күз алдымда. Язмышларыбызны бергә бәйләп, гомер буе бер-беребезне сөеп, тугры булырга вәгъдәләр бирешкәнебез синең дә исеңдәдер, якыным. Җаваплы урында эшләсәң дә син үз гаиләңә һәр вакыт мулдан вакытыңны таптың. Шуңадыр, Аллага шөкер, балаларыбыз да тәүфыйклы булып үстеләр. Икәү тырышлык куеп аларны укыттык. Инде олы тормыш юлына бастырырга да мөмкинлек туды. Раббым, бергә картайышырга да татулыкта, мәхәббәттә насыйп булсын. Мин сине бик яратып, хөрмәт итеп яшим. Кадерлем син минем, бердән-берем, шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син, син бит минем, язмыш биргәнем. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм мине сөендереп мең яшә. Фәрештәдәй күңелле яраткан әниебез, без үскәндә синең шактый гына тынычлыгыңны урлап, йокысыз төннәр бүләк иткәнбездер. Бүген инде без үсеп җитеп, үзебез күргән бийеклектән синең алда башыбыз иеп гафу үтенәбез. Мең рәхмәт булганың, безне бу дөньяга тудырганың өчен. Раббым, алда да әтиебез белән бергә безне сөендереп, туган өебездә җылы кочак белән каршыларга безне язсын. Без сине яратып үбеп калабыз. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Язлар кебек нәфис, җылы да син, безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Хәзер ераклардан безне көтәсең. Әнкәй бәгрем, яшә син узак. Син булсаң гына күңел күтәренке, син булсаң гына кайта балачак. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Хөрмәтле Римма Ханафиевна, сезгә киләчәктә дә тормыш иптәшегез белән пар канатлар булып, балаларыгызга олы таяныч, якыннарыгызга шатлык өләшеп яшәвегезне телибез һәм музыкаль бүләк тыңларга чакырабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Bir kayda kirmeybiz, tup-tur avula kaytabız, yeme? Yara. Elini yımatır meyde tutup koruyor Ali. Şeydilen kız bakşa türlerinde savbulaşu valse eylene. Tılsımına düz allı yürek Jir eylene, hisler beylene. Sin minökü, min sinökü, baş eğlenseyre eğlensin. Jeyler gözleri var. Nişik motor. O bizden müslim. Elini sin atağın bir sürpriz yazsın. Kızların yok. Baş eğlenseyre eğlensin. Jeyler gözleri
bulaşa Tiyik suyu bizden gitmesin Göz yalqını qışqan yaktı tünde Qarashыңнан senin nazlanam Şeylerimde yanar şeşegin Altın küzde tatlı balamam Motorum, eydi enilerge metruşka jiyapız Baş eğlenseydi eğlensin Şeyler gözleri barı sal bulaşa Tiyik suyu bizden gitmesin Sin mineke, min sineke Baş eğlenseydi eğlensin Şeyler gözleri barı sal bulaşa Tiyik suyu bizden gitmesin Küz bahçe türlerinde Uzdıramı olma tuyların Ömür bahçesinde eğlene biz Kullarında benim kullarım Seni mineke, mini sineke Baş eğlenseyle eğlensin Şeyler közleri barı sal bulaşa Tiyik suyu bizden gitmesin Seni mineke, mini sineke Baş eğlenseydi eğlensin Şeyler gözleri barı sal bulaşa Tiyik suyu bizden gitmesin Şeyler gözleri barı sal bulaşa Tiyik suyu bizden gitmesin Sizning алтын юбилейгыз Римма Ханафиевна ул иң беренче чиратта газиз әниегез Хашия Яхьевнаның гүзәл бәйрәме. Шуңа бүген ул үзенең олы теләкләрен дә сезгә юлларга ашыга. Аңа шулай ук бик теләп абыегыз Ирфан Ханафиевич, тормыш иптәше Мәрьям Абдулловна, уллары Илнур, абыегыз Абдулсадык Яхьевич та кушылалар. Кадерледән дә кадерлерәк булган кызым, сөекле балам, яраткан сеңлебез һәм апабыз. Без сине чын күңелдән матур юбилеең белән котлыйбыз. Римабыз безнең бик йомшак күңелле. Бу дөньяга барысы да ак төстә булырга диеп карый торган шәхес. Ул һаман да күңелен пычрандырмыйча, һәммәсенә дә ышанырга тырышып яши. Ул гомере буе минем юанышым, тормышым бизәге, яраткан бердән-бер кыз сабыем булды. Киявем Рафаэль белән мине бәхетле итеп, яраткан аныкларым Эмилем белән Гөлиямне бүләк иттеләр. Аларның иртә белән имин көннәр теләп хәлләр белешүе генә ни тора. Шушы балалар өчен яшибез инде дөньяда. Җаныкаем, кызым, Римам. Раббым сиңа исәнлеген кызганмасын, бәхетен дә өстәп бирсен иде. Һәрбер туар таңың ал булсын. Киләсе елларың үткәннәрдән дә матурырак булсын. Картлык көнемдә минем олы таянышым һәм нык терәгем бул балам. Кызымның туган көне, Каярада бой үскән. Азмы күпме оныклар бар, шул кадәр гомер үткән. Таң каламын карап аңа, нык ошаган әткәңә, бир Раббым олы бәхет минем сөйгән бәпкәмә. Дус туганнар хөрмәт итсен, якыннарың яратсын, синең матур күзләрең ул бары шатлык таратсын. Гомерләрең кояш сыман, бигрәкләр якты булсын. Туган көндә күңелләрең олы шатлыкка тулсын. Яраткан сеңелем Риммам. Рөхсәт ит безгә дә, бу юбилееңдә читтә калмыйча теләкләр юлларга. Син безнең өчен гомер буе иң беренче ярдәмче, киңәшче булдың. Киленең Мәрьям белән дә бер тума апа сеңелләр сыман якын аралашып, Аллага шөкер татулыкта яшәп киләсез. Балалар да бер-берсен камап, хөрмәтләп, туганлыкны белеп аралашалар. Шунардан да олы бәхет юк ул. Теләгебез бер генә. Балалар бәхетен парлы килеш таты. Ешрак кунакка кайтып, әнине һәм безне куандырып йөргәләгез. Безнең өйдә сез иң көтеп алынган олы кунаклар булырсыз гомер буе. Хак Тәгалә сеңел бүләк иткән, күңелемә салып йомшаклык. Әнкәй тыгыз итеп бәйләп куйган, араларны тота туганлык. Кунакларга килсә сөенәмен, бераз күрми торсам сагынам. Кәефләре төшсә көенәмен, ә елмайса канат кагынам. Кечкенәдән тату булып үстек, без бер ата-ана баласы. Я бер Аллам,
Яссın узак кына, шунды исән һәм яшь каласы. 50 яшь ул гомер уртасы ди. Шуңа бәйрәм төсе алтыннан. Кытлы булсын матур юбилейен, йөрмәсен бәлалар артыннан. Хөрмәтле Римма Хәнәфиевна, якыннарыгызның теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз һәм сезгә бары бәхет эчендә күмелеп яшәрегезне телибез. Яшьлегимә кайтам, истә һаман, авыл юлларыннан каршыга барам. Туган яктаннары, су буйлары, рәхәт сиңа кабат кайтулары. Яшьлегимә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегимә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Берләштерә безне туган җирләр, якын миңа барда үз кешеләр. Туган якка кайттым, эй авылым, сагындым туганнар, сезне сагындым. Яшьлегемә алып кайта, күңел һаман туган якта. Яшьлегемә алып кайта, күңел һаман туган якта. Яшьлегемә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегемә алып кайта, авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Алдагы кытлау сәламен сезнең хөрмәткә Римма Хәнәфиевна Иске Кулатка бистәсеннән Мустафиннар гаиләсе. Сеңлегез Алсу, тормыш иптәше Рөстәм, балалары Радиф һәм Ралиночка язганнар. Аларның портретларына ихластан кода-кодагыларыгыз да бик теләп кушылалар. Менә инде безнең якын кешебезгә 50 яшь тула. Нәкъ 50 ел элек ул Иске Кулаткада гаиләдә икенче бала булып дөньяга аваз салган. Әйе, икенче бала булса да ул барысы тарафыннан да нык көтеп алынган була. Минем бәхетемә туган кешем дип әйтә иде әбикай, бабакай һәм әтикай да аның хакында. Бүген без дә анардан башка тормышыбызны күз аллый алмыйбыз. Ул гаилә корып Сызрын шәһәренә күчеп китә. 2 сокланырлык балалар үстерә. Хәзер инде кайнана булып хөрмәт күреп яши. Кадерле без, 50 яшьтә инде үз тормышыңа, үз гомереңә бәя бирә аласың.
Син алдагы бишлегә лайыклы кеше. Гомерең алда да бары бишле билгесенә генә үтсен, якыныбыз. Юбилееңдә сиңа ихластан саулык телибез. Балаларың шатландырып торсыннар. Без якыннарың белән ешрак күрешеп, алда да гомер итик. Җитештек, алтын төслебез бик күркле юбилейга. Ниләр генә теләк итеп сиңа икән салырга. Теләгебез безнең гади, алда гомерләр көтсен. 50-се генә түгел ул, 100 яшьлеге дә җитсен. Иң кадерле апакаем, сөекле бәгыркәем, көтсен сине бары шатлык, алда тик бәхеткәең. Үзең алтынга тиңәле, сабырлыгың көмештәй, яшә алда бары көлеп, нурлар шәшеп кояштай. Кадерле Римма Хәнәфиевна, якыннарыгызның матур теләкләрен матур җыр дәвам итә, бәхетле булыгыз. Ömür uza, ölmek tuza, yıllar burazna sıza. Bal kuva koy bir kişiler, bir-birsin uza uza. Senden de kala bu dünya, ol mindən de kalaşak. Her birimiz bir gün Xuday karşısına barışak. Yakınlarını kadirlerlik iman bulsun canlarda. Biz Xudaydan baylık tügel, sağlık sırık tağınardan. Senden de kala bu dünya, ol mindən de kalaşak. Her birimiz bir gün Xuday karşısına barışak. Решат, ты знаешь, как я тебя сильно люблю? Не было еще ни одного дня, чтобы я сомневался в своей любви. Матурам, başarılı. Hoş. Nasıl kursunlar hele, как я тебя люблю. Бар dünyada her kimning de nasip bo'lgan ilishi. Xuday yozganından eli uzalmagan bir kishi. Senden de qala bu dünya, ol mindən de qalaşak. Her birimiz bir gün Xuday karşısına barışak. Ekranlar алдына утырып, кутлауларны кабул итүне дәвам итегез. Алда сезгә Римма Хәнәфиевна, Ханбикова, Бигбаевлар гаиләсе, сеңлегез Иткә Ирфановна, тормыш иптәше Илнур Дамирович, кодагыегыз Гүзәл Рафатовна үз теләкләрен юллыйлар. Якыныбыз безнең. Менә синең гомер уртасында каршылаган бик матур бәйрәмең җитте. Тормыш көндәлегенә бишле куелды. Бу лаеклы билге шиксез. Син бар хатын-кыз алдында булган барлык максатларга ирешә алдың. Гаиләң матур, тормышың нык, балаларың тәртипле. Бәхет өчен тагын ниләр кирәксең? Бүгенге күкле бәйрәмеңдә сиңа исәнлегеңнән аерылмыйча, гел бәхетле булып яшәвеңне телибез. Бел, син бу дөньяның бар яхшылыгына да лаеклы кеше. Тормышыңда төшенкелеккә бирешмә. Гел матур кәеф белән генә сиңа яшәргә насыйп әйләсен. Рәхмәт сиңа. Кайсы вакытта гына барып кермиек. Һәр вакыт җылы караш, тулы табын, елмаюлы йөзең белән каршылыйсың. Мин беләм, тәүлекнең нинди генә вакытында да ярдәм, киңәш сорап сиңа шалтыратсак, юатырлык сүзең дә, туры юлга күндерерлек киңәшең дә бирәсең.
Шуңа да сине, Рим апай, без бик яратып хөрмәт итәбез. Раббым, алда да Рафаил абый белән тигезлектә, кайгы хәсрәт күрмичә яшәргә язсын. Эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Булган бар кайгы борчулар да сезне читләтеп узсыннар. Сыкланырлык синең холкың. Машаллах, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине, апа, бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Теләкләрем аз түгелле, нидер җитми шикелле. Синең бәйрәмеңдә ялгыз калуларың икеле. Ирең янда, балаларың сагынышып яшиләр. Туганнарың эш пошырга һич кенә дә бирмиләр. Биек таулар артларында зәңгәр томан таралган. Туган көнең хөрмәтенә сагышлар артта калган. Сайрагандай булды кебек язгы таңда сандугач. Бу без килдек кунакка дип. Әйдә җаным, ишек аш. Утырышып чәй эчәргә, теләкләрне җиткерик. Сиңа иң күркәм бүләкләр бу бәйрәмгә китерик. Хөрмәтле Римма Хәнәфиевна, бар теләкләргә дә ихластан кушылабыз һәм бергәләп матур җырны тыңларга чакырабыз. Yaşa kümelip şeşeklerge Sin tuğan ikeni bəxtilikini Kuday birgen yaşarge Sin tuğan ikeni bugün beyrem Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Sin tuğan ikeni bugün beyrem Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini birge yaşayıp sürülmezsin sivler Bizni görüp şeşeklerde sıkılanıp kineleşsinler Sin tuğan ikini bugün beyrem Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Sin tuğan ikini bugün beyrem Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Minde bulmam, al sultanları da tumas Jır yazılması yazılsa da Sin bulmasan jırlanmaz Sin tuğan ikini bugün beyrem Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Sin tuğan ikini bugün beyrem Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Sin tuğan ikini bugün beyrem Beyreminlerinin beyremi Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Min bəxtli biz bəxtli Kıtlık tuğan ikinlerini Чираттагы кытлау сәламен без Балакова шәһәреннән алдык. Аны сезгә Ханбиковлар гаиләләре, кайын абыйларыгыз Илдар, тормыш иптәше Хафия, кызлары Рафия гаиләсе белән һәм Эльвира, Хасан, тормыш иптәше Наилә, кызлары Лилия гаиләсе белән язганнар.
Яп-яшь чактан ук бәхет һәм мәрхәмәтлелек йолдызы билгеләгән кешеләр сирәк очрыйдыр хәзерге заманда. Андыйлар ачык йөзле, искиткеч акыллы да, әдәпле дә. Аларның дуслары күп, гаиләләре чын мәгънәсендә бәхетле яши. Шундый кешеләр белән дөнья да яктырып китә сыман. Безнең дә әлеге сыйфатларга ия булган туганыбыз бар. Үзенең кайгыртышанлыгы, ихлас һәм ягымлы күңелле, кунакчыл булуы белән безнең дә, балаларыбызның да күңелен күптәннән яулаган Римма киленебезгә без иң саф хисләребезне, иң матур юбилей котлауларын җиткерергә ашыгабыз. Шатлыкларыбызга безнең белән бергә сөенүче, авырлык булганда гел ярдәм итәргә ашкынып торучы якын кешебез белән киләчәктә дә бергә бар нәрсәне уртаклашып, матур итеп яшәргә язсын иде. Сөеклебез, каршылыйбыз бүген синең көтеп алган гомер бәйрәмең. Якыннарың җыела бүген яннарыңа, өзеп сиңа чәчәк бәйләмен. Без дә килдек бүгенге бәйрәмгә, чәчәкләр кулыбызда, ак чәчәкләр, ак бәхетләр булсын гел юлыгызда. Гаиләңдә якты кояш булсын, хезмәтеңдә хөрмәт итсеннәр, гомер юлыңдагы зур уңышлар бәхет дәрьясына илтсеннәр. Безнең Риммабыз энебез өчен кайгыртучан һәм тугрылыклы тормыш юлдашы, якыннары өчен ярдәмчел туган, балалары өчен мәхәббәтле, йомшак күңелле әни, дуслары өчен ышанычлы иптәш. Без аңа җанындагы йолдызлар балкышын сүндермичә, күңелендәге яшәүнең дәртен киметмичә, сәламәтлек дәрьясында коенып, озак-озак яшәвен теләп калабыз. Менә тагын бер ел үтеп бара, якынайтып гомер көзләрен. Тыныч көзләр килсен кадерлебез, котлы булсын туган көннәрең. Ташып торсын күңелләрең һәрчак, яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Үткәннәрең синең күпкә үрнәк, алдагысы әле киләчәк. Киләчәктә саулык, бәхет бездән сиңа шул теләк. Римма Хәнәфиевна, олы гомер бәйрәмегез котлауларга, җылы сүзләргә тулып торсын. Тормыш китабыгызга шушы изге минутларда бары тик якты, куанычлы мизгелләр генә язылсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне рәхим итеп тыңлагыз. Аттырып кайткан урам, без җырлауны сагына. Кайда калды яшьлегем, мәхәббәтем үткәнем, авылымның урамында калды бары кичләрем. Кайда калды яшьлегем, мәхәббәтем яратып шашып сөюе, кайчак артык көюе. Яшьлектә калган көннәрне сагындырмый кемнәрне. Кайда калды яшьлегем, мәхәббәтем үткәнем, авылымның урамында калды бары кичләрем. Кайда калды яшьлегем, мәхәббәтем үткәнем, авылымның урамында калды бары кичләрем.
Якындагы күршең ерактагы туганыңнан якынрак дип яңгырый халык әйтеме. Шуңа бүген гомерлек күршеләрегез Дамира Калимулловна, Фәргать Рәшитович, балалары Гүзәл, Илдар, Гөлнара, Гөлия гаиләләре белән котлап, шулай ук җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Гүзәллекнең үзе булып тугансың син җиргә, сөеп һәм сөелеп яшә, кайгы күрмә бердә. Килмәсен сиңа кайгылар, тимәсен сиңа җирләр. Һәр чак бул шундый акыллы, һәр чак бул шундый шибәр. Юлдаш булып сиңа иң элек, янәшәңдә барсын изгелек. Йөзләреңә чыккан бәхетең була күрсен бер үк гомерлек. Хөрмәтле күршебез, дустыбыз, Риммабыз, сокланмаган һәм үрнәккә куймаган кеше сине бик сирәктер кадерлебез. 2 бала анасы, сөекле бала, яраткан тормыш иптәше, хөрмәтле җан кардәше син. Без күршеләрең өчен җылы күңелле тугандай якыныбызда. Кадерлебез, гомереңнең матур вакытына җитештең. Балалар үсеп урнаша, көннән-көн күбрәк шатландырып үз максатларына ирешәләр. Ни теләргә сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме озын һәм гыйбадәтле, иманлы гомер телибез. Киләчәк көннәреңә ям табып, ләззәтләнеп яшә. Әле озак еллар әни дип дәшәргә кешең булсын. Яшрак кунакка кайтып күрешергә дә язсын Римабыз. Без сине нык ихтирам итәбез. Майның соңгы көннәренә туры килә туган көн. Матур язлар белән бергә син дөньяга туган көн. Якыныбыз, Раббым кылы, сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрнең юллыйбыз. Елмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп зинһар уйлама. Әле алда насыйп булсын тагын эшләр кылырга. 2 дөньяның бәхетле, күркле кулы булырга. Горурлыгым шиксез безнең, син бит күршебез диеп, рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Хөрмәтле Римма Хәнәфиевна, күршеләрегезнең теләкләрен һәм гомумән бәйрәм концертыгызны матур җыр төгәлли. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Матур булып, таңдарата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яшә узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып.